Milli Turmuş һәм Din 16-нчы Бөтен Россия татар дин әһелләре җыенының пленар утырышын ачык дип игълан итәм һәм барыгызны да динебезнең иң күркәм сәламы белән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Син үзеңнән кин рәхмәтен белән милләтебезне барлыкка китердең. Һәм мусульман итеп яраттың. Халкыбызның иманын ныгыт. Безгә әхлаклы һәм иманлы дәвамчылар бүләк ит. Хаталарыбызны ярлыкка, илебезгә бәрәкәтләр һәм иминлек насыйп ит. Җитәкчеләребезгә ихлас ниятләрен тормышка ашырырга ярдәм ит. Авыр хезмәтләрендә тауфик һәм җиңеллек бир. Сугыш кырларында хезмәт итүче милләттәшләребезне һәм барлык дин кардәшләребезне үзеңнән яклавыннан калдырма. Исәннәренә сау килеш өйгә кайтырга мөмкинлек бир. Һәлак булганнарны үзеңнән рәхмәтеннән ташлама. Татар милләтенә үзеңнән яраткан халыкларыннан булырга насыйп кыл. Раббана آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. Амин. Быел Габдулла Тукайның туына 140 ел. Шуңа күрә чыгышымны аның сүзе белән башларга рөхсәт итегез. Васыятым дигән шигырендә шундый юл бар. Күр, нә рәсмә тулган иман берлә Коръән садрәмә. Ягъни күрегез, күңелем иман һәм Коръән белән тулган. Татар халкы өчен Тукай бик олы шәхес. Демәк, аның сүзләрен милләтебезгә васыят итеп кабул итәргә була. Башкача әйткәндә, Тукай үзенең күңелен ничек Коръәнгә багышлаган, татарлар да Аллаһының изге сүзләрен шулай яратырга тиеш. Хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. الله تعالى قرآن سبب لقوامنا كترى هم قلغانlarının дәрәҗәсен төшерә. Шул сәбәпле Татарстан динья нәзарәте бүген Коръәнгә бихисап хезмәтләр куя. Хафизлар тәрбиялибез, Коръәнне әзерләп бастырабыз, аны тәрҗемә итәбез. Казанда чыккан мусхафлар халыкара стандартларга туры килә. Безнең тәҗрибәне хәзер чит илләрдә дә файдаланалар. Безнең кулъязма Коръәнне эталон дип атыйлар. Мөхтәрәм җәмәгать, нәзарәт сезгә истәлек итеп шушы кулъязма Коръәнне бүләк итеп тапшырды. Рәхим итеп аны кабул итегез һәм хезмәтләрегездә файдаланыгыз. Сез бу мусхафны кулга алучы беренче кешеләр. Казан кулъязма Коръәне хәзерге Россия өммәтенең соңгы фәнни дини казанышларының берсе, чөнки ул Россия мусульман каллиграфия мәктәбенең уникаль традицияләрен торгыза. Проект өстендә Казан галимнәре, нәзарәтнең каллиграф һәм хафизлардан торган махсус комиссия эшләде. Мусхафның хаттаты безнең егетебез Артур Писаренко, ул Россия Ислам институтын тамамлаган, комиссия җитәкчелегенә дөнья күләм танылган дин галиме. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның нәсел дәвамчысы Шейх Маъмун Халил Шаъбан ар-Рауи җәлеп ителде. Казан Коръәне эталон, чөнки ул 19 төрле мусхафка таянып язылды. Алар һиҗрәтнең 1нче гасырларына карый. Эшләгәндә без шулай ук Коръәнне язу һәм төзү буенча 11 чыганакка мураҗагат иттек. Шул исәптә Мәрҗани хәзрәтебезнең һәм Муса Бигиев хәзрәтләренә дә башка
Бүгенге мусхафлар гадәттә ике генә чыганакка таяна. Имам ад-Даниның Мукнига китабы һәм икенчесе Мухтасар Хиҗау Танзил Абу Даудның. Казан мусхафының милли үзенчәлекләре дә бар. Аның битләре Татарстан Республикасы байрагы төсләре белән бизәлде. Сәҗдә аятләре Сөембикә манарасы билгесе белән күрсәтелә. Газиз милләттәшләр, Казан мусхафын дөньяга чыгару һәм аны сезгә тарату мөмкин булмас иде, әгәр дә Татарстан диния нәзарәтенә рәисебез ярдәм итмәгән булса. Хөрмәтле Рустам Нургали улы, шушы Коръәннән укылган һәр хәреф өчен Аллаһ Раббыбыз сезгә туктаусыз әҗр-саваплар язсын. Казан ислам дөньясының мәдәни башкаласы статусы һәм оештырылган чаралар үтәр дә китер, оларның мәңгелек истәлеге булып Казан кулъязма Коръән калачак. Хөрмәтле Васил Габделгаяс улы, сезгә дә рәхмәт җиткерәсем килә. Чөнки соңгы елда без бик күп эшләрдә сезнең ярдәмне дә тоеп тордык. Бик зур рәхмәт. Чыгышымны бер игълан белән тәмамларга рөхсәт итегез. Татарстан диния нәзарәте татар дини илаһият мирасын саклау һәм өйрәнү максатында 2013 елда Дарул Кутуб электрон китапханәсен эшләтеп җибәргән иде. Анда татар дин галимнәреннән 1918 елга кадәр бастырылган китапларны цифрлаштырылып куела. Хәзерге вакытта фондта 2200 иске китап. Күптән түгел китапханәгә өстәмә керттек. Анда галимнәребезнең инкыйлабка кадәрге матбугатта чыккан мәкаләләре дә урын алды. Бу 13 меңнән артык язма. Теләгән һәркем аларны сайтка кереп бушлай укый һәм күчерә ала. Китапханәгә рәхим итегез, кулланыгыз. Татар дини мирасы өлкәсендә фәнни эзләнүләр алып баручы хәзрәтләргә диссертацияләр язу өчен анда бик күп материал бар. Хәзрәтләр, кайчандыр баш муфти Талгат хәзрәт Таҗетдин Коръәннән бер бик матур аятны күтәреп чыгара һәм үзәк диния нәзарәтен флагына урнаштыра. Вa'тасиму бихаблиллаһи җами'ан ва ла тафаррaqu. Барыгыз да Аллаһның арканына ныклап ябышыгыз һәм аерылмагыз. Ислам милләтебезнең рухи нигезе. Тарихтан без беләбез, байлык бүген бар, иртәгә юк. Иман татарларының мәңгелек юлдашчысы. Барыбыз да Аллаһның арканына ябышыйк һәм бер-беребездән аерылмыйк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Безнең форум менә ахырга көне бүген нәрсә әйтәсем килә? Әйтәсем килә, зур эшләр алып барасыз. Менә безнең милләтебез өчен бик зур өлеш кертәсез. Без бүгенге глобализация чорында без каядыр таядарга, кем беләдер эшләргә тиеш, кем белә эшләргә. Иң уңай һәм иң эффектив эш менә безнең мәчетләребез аша, менә безнең имамнарыбыз аша. Biz аны тоябыз, biz аны күрәбез. Бу эштә бик зур эшне конгресс алып бара. Конгресс бик яхшы элемтәдә менә бу дин әһелләре белән һәм регионнар белән. Бу безнең бердәмлекне һәм безнең көчне күрсәтә. Шуңа күрә чын күңелдән һәммәгезгә дә хуш килдегез дип әйтәсем килә. Һәммәгезгә дә зур рәхмәтләр, исәнлек, саулык. Менә шушы көннәрдә безгә шундый бер урын кирәк, утырып сөйләшергә, аралашырга, менә бик дөрес әйтте. Кайбер мәсьәләләрдә безнең фикерләр туры килмәскә мөмкин. Но без бер-беребезгә дошман булырга тиеш түгел. Без аннан югарырак булырга тиеш. Без бәхәстән соң барыбер утырып, ниндидер бер уңай юлын табырга тиеш. Шуңа күрә менә шундый урын, менә безнең Казаныбыз, менә Булгар, без сезне чын күңелдән чакырабыз һәм бу көннәр бик уңай булсын һәм һәммәгезгә дә бик рәхмәтлебез. Рәхмәт сезгә.